үзәгебездә төрле уеннар уйныйбыз. Саф татарча сөйләшәбез. Хәрәкәтчән һәм бармак уеннары башкарабыз. Булар барысы да әниләр белән бергә эшләнелә. Бу нарасыйлар өчен дә, әниләр өчен дә бик мөһим. Бергә эшләнелгән күнегүләр баланың сәламәтлегенә, психик һәм физик үсешенә, дөньяга дөрес караш тудыруына зур өлеш кертә. Безнең үзәгебезнең максаты шушы күнегүләрне камилләштерү түгел, әни белән бала арасындагы мөнәсәбәтне ныгыту, алар арасындагы яратуны арттыруга мөмкинлекләр тудыру.